тәрбие негізінде нәрсе йота, замана шартларында нишек асылыбызны югалтмаска. Бу эштә яшь әниләрнең роле нинди? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студияда Венера Әйтова, исәнмесез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар. Милли тәрбиягә килгәндә гомумән алганда тәрбиянең асылы нәрсәдән башланырга тиеш. Без әлеге теманы инде бер тапшыруда күтәрә башлаган идек, әмма шундый зур тема бер тапшыруга гына сыярлык та түгел. Иң элек шуннан башлыйк әле. Замана балалары, алар нинди, Гөлнара? Нәрсә белән аерылалар, алар әйтик үзебездән, нәрсә белән аерылалар, аларны аерым карарга кирәкме? Безне теге ким итеп, кыерсытып үстермәсәр дә, без бит инде авылда үскән, без дөнья күрмәгән балалар идек. Хәзер балалар алар безгә караганда да иркенрәк, безгә караганда күбрәк белүчән, кызыксынучан һәм күбрәк таләп итүче балалар. Һәм ата-ана менә бу форматта яраклашып, балага да, заманга да, шул вакытта әле үзара мөнәсәбәтләрдә дә хатын-кызлыгын югалтмыйча шушы балаларны үстерергә. Таләпчән дип әйттең син. Ксения ханым, бәлкем без үзебез дә таләпчәнрәктер, шуңа күрә балалар да таләпчәнрәк түгелме? Ничек уйлыйсыз? Менә хәзерге вакытта бит инде безнең балаларны буыннар, төрле буыннар арасында һәр вакыт ул конфликт булган. Бу конфликт килеп туа әлбәттә, чөнки безнең буыннар алар бүленәләр төрле дәрәҗәләргә. Безнең менә хәзер бит инде моңа хәтле булса 3 буын, ул X, Y, Z буыны булса, хәзер безнең альфа буыны барлыкка килде. Һәм бу альфа буыны ул хәзерге көндә 30 яшьлекләрнең балалары, ягъни 2000 елда туганнарның балалары. Менә бу балалар миңа калса Z буынына караганда мөстәкыйлрәк, аларның алга таба карашлары күбрәк, һәм әлбәттә монда инде бу хәзерге көннең менә шу глобализация шартлары аларны шушындай хәлгә китерә. Чөнки бу шушы менә шу альфа буыны балаларына үзләренең һөнәрләрен хәтта берничә тапкыр алмаштырырга туры киләдер. Киләчәктер, бәлки киләчәктә. Чөнки безнең хәзер вакыт бик тиз үтә. Вакыт бик тиз бара, һәм кеше менә шушы вакыт артыннан җитешеп барырга тиеш. Шуңа күрә дә менә шу мин үзем балаларымны киләчәктә төрле шартларга әзер булырлык итәргә тырышам. Мәсәлән, алар универсаль булырга тиешләр. Белергә тиешалар төрле юнәлештә, бик киң эрудицияле булырга тиешләр. Һәм шуңа күрә дә инде бу очракта, бу юнәлештә мин балаларыма шартларны тудырырга тырышам. Төрле түгәрәкләр, төрле башка төрле, мәсәлән, аралашу чаралары. Һәм шул вакытта инде менә без татар гаиләсе буларак, әлбәттә тырышам милли йөзебезне саклап калырга. Менә бу былтыргы хәлләрдән соң инде мин бер тапшыруда әйтеп киткән идем. Хәзерге көндә без өйдә күбрәк таләп итәбез инде гел татарча сөйләшергә, чөнки без онытылып киткәнбез үзебез дә, һәм балаларыбыз телен югалта бара. Ләкин әле бит үз хатаңны таный белүчеләр дә бик аз, Ксения ханым. Сез ул вакытта да безне шаккаттырдыгыз. Бүген безнең караучылар арасында да менә үз-үзенә шул сорауны бирүчеләр һәм чыннан да менә шуны кабул итүчеләр күп микән? Бәлки менә алар чыннан да уйланырлар. Сәйдә Быстай, замана балалары икенче дип сөйләшәбез. Димә, замана балалары икенче, аларга карата тәрбия дә икенче төрле булырга тиешме? Я булмаса ул үзгәрмиме тәрбия? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хәзерге замана балалары иман, әхлак, хөрмәт сүзләрен бөтенләй ишетмичә, тәрбияләнмичә үсәләр. Менә шуңа күрә безнең алар каткан бер таяк кебек. Безнең балаларыбыз мәрхәмәтсез булып үсәләр. Балалар гаепле түгел биредә. Биредә карарга кирәк, аларның әти-әниләре ничек тәрбияләнгән. Безнең бала тәрбияләнә ана карнында 121 көннән Аллаһ Тәгалә 4 төрле нигъмәт бирә. Баланың гомере, баланың профессиясе, баланың нәрсә ашаячагы һәм бәхетлеме, бәхетсезме булачагы. Бу безнең Аллаһ Тәгаләдән бирелгән нигъмәт. Менә 3 яшенә кадәр бала шушы ата-ана Аллаһ Тәгаләдән нәрсә бирелгән, шуны тойырга тиешле, тыйымлылык белән, чөтү белән шуны тәрбияләргә тиешле. Ә безнең уенчыкларны эш капчык бирәбез дә, шуның белән шул миңа мишәйт итмә. Комачаулыма бар уенчыклар белән уйна дибез дә, шул уенчыклар белән балага тәрбия җитми. Безнең балаларыбыз да тәрбияләнмәгән, ата-аналарыбыз да тәрбияләнмәгән. Кайсы вакытта гына безнең әниләр күзләрен ачалар, кияүгә бирә башласалар, әйтәләр: "Кызым, кайнана белән торырга тырышма." Беренче указание булды. Ирләр әйтәләр: "Улым, хатын кызланы беренче көннән кулга төшерергә кирәк. Берничә көннән кулга төшерә алмасаң, аны кулга төшереп булмый" дип.
Ул вакытта инде балалар мыйсам изнаим булып үскәннәр, имән кебек алар каткан булалар. Мөргеләрне, корзинны кайчан үрәбез? Тал чыбыгы. Менә яшь булганда 3 яшенә кадәр, 3 яшендәге алган гыйлемне бала 7 яшендә ныгыта. Әти кеше бирә берничә профессияны. Нәрсә ул? Улым, кадак алып киләле, улым, чүк шалып киләле ди. Я булмаса, әнисе шулай. Әни бер генә мисал китереп китәмезгә. Әниебез безнең колхоз умартасында эшли әтиләр белән инде. Мине алып бара, кызым, синең инде 4 яшь хәзер. Әйдә эш башлаганчы йорт салыйк әле сезгә. Син әле 4 белә барасың, үсәрсең, укырсың, синең тормышта кайнанаң булыр, дип әйтә инде бу. Әни шушлай 1 метр тал чыбыгын алды да, карандаш озынлыгында кадап чыкты. Бер бүлмә ясый. Менә бер башта кайнана булырга тиешле. Ул бик хөрмәтле кеше. Кайнана белән минем арада тар ярмасы кадәр генә булыр. Аларны син хөрмәт итәргә тиешле. Тормышка чыккач, никахтан соң кызның анасы җавап бирми, кыз өчен кайнана җавап бирә. Мин сиңа бу сүзне 2 мәртәбә сөйләмәм, балам. 100 яшеңә җиткәнче шушыны белди. Менә 4 яшенә барганда баланы ныгыткан, ничек итеп кайнананы хөрмәт итәргә. Ә безнең 20 яшендә чыга икән, кайнана белән торырга тырышмады. Кайнана әле ул бер сандык, ул бер тарихи мәгълүмат. Мин тормышка чыккачыннан мине бөтенесе дә кайнана белән кайната өйрәттеләр. Алар сүзләрен сөйләмәле мин сезгә. Менә Сәйдә абыстай, яшьләргә дә бирәсе килә, бүгенге көнгә әлеге модель туры киләме? Гүзәл, ничек аны туры китертергә, ничек яраклаштырырга? Без бит инде еш кына китаплардан карыйбыз, төрле психологларны тыңлыйбыз, әйеме? Ләкин менә мәсәлән, минем ирем ничек әйтә, безне дәвәниләр, безне әтиәниләр ничек үстергәннәр? Менә шулай балаларны үстерергә кирәк. Китаплардан түгел, интернетлар аша түгел. Кайбер моментларда мен аның белән килешәм. Төрлечә вакытлар була. Мәйтәм, хәзер бит инде заманча үстерергә кирәк. Төрлечә була. Менә мәсәлән, бер психолог бар, Аманашвили, ул бит инде танылган психолог. Ул ничек әйтә, безнең балалар хәзер алар индиго балалар дип аталалар. Чөнки алар хәзер икенче төрле безгә караганда, безнең поколениягә караганга, безнең буынга, алар иркендә үсәргә тиешләр, аларның укытучылары да икенче булырга тиеш дип, мин аның белән килешәм. Аларның психологиясе үзләренә генә тартышыл. Менә Ашвили белән килешәм. Менә чыннан да, Эльмир ханым, сез 4 бала әнисе буларак, хәзер Миләш апа сез биргәнчә сорыйсым килә. Менә хәзерге балалар икенче, аларга икенче караш, ирекне күбрәк бирергә кирәк дип әйтә. Сез әлеге фикер белән килешәсезме? Һәм сез балаларыгызны шикләдегезме? Шул бала туганнан ук башлана бит. Шундай мифлар йөри. Әйтик, бәйләп куйырга ярамый, төреп куйырга ярамый, ул иреклеккә өйрәнергә тиеш. Почмакка бастырга ярамый, чөнки энергия дөрес түгел, тискәре энергия һәм аңа гомерлек шундый ниндидер калырга мөмкин, шундый бер яра дип әйтәләр. Әйе, мин бу сүзләр белән килешәм. Чөнки мин әзрәк кенә менә әзрәк русча әйтәм, инде суеверияларга ышанам. Балаларны ирек бирү дигәндә, балага бик ирек бирергә ярамый дип уйлыйм. Чөнки бала нәрсә ярый, нәрсә ярамый икәнен белеп үсәргә тиеш. Менә инде бит инде хәзер интернет заманасы. Балаларыбыз безнең интернет челтәрләрендә утыралар, төрле группаларга керәләр. Менә бик шундай кайсы бер группалар куркыныч, менә алар анда кермәсеннәр өчен балаларны әзрәк кенә карап торырга кирәк дип уйлыйм. Бик ирек бирергә ярамый. Әгәр дә инде бала интернет челтәрендә дә, уеннарда, ниләрдә дә уйный икән, әзрәк кенә бала янына килеп күзәтергә кирәк дип әйтәм. Ул ниндирәк уенда уйный икән инде, ниндирәк ул группада кергән икән бала. Аннары соң үзенең нинди дус эшләре белән ул менә хәзер бит инде куркыныч заманы, төрле кешеләр бар. Төрле тәрбиядәге балалар бар. Алар кайсы берләре балаларга начар фикер бирергә мөмкиннәр, әйтергә мөмкиннәр инде. Менә мин шулай эшлим, миңа бөтен нәрсәне рөхсәт итәләр. Сиңа нишләп шулай әйтмиләр? Син дә шулай эшләр. Шулай итеп бала бузылып китергә мөмкин. Аны
менә инде әзрәк кенә җибәрергә ярамый. Алай әйтү дөрес булмас иде, сеңлем. Ни өчен дигән чагында, дөньябыз безнең аш түгел, ялангач түгел, эс-башларыбыз бар, барысы да бар. Балаларга гыйлем алырга бөтен нәрсә бар. Тәрбия җитми, нинди тәрбия, хөрмәт җитми. Алар үзләренә аксып торышкылы алырга. Алар шул көенчә үсәләр. Ә ул бирегә тиешле. 7 яшында миңа әти әйтте, кызым, сиңа 7 яшында колхозда эшләрлегең бар диде. 12 сәгать мен 6-дан 6-га эшләдем, 15-кә кадәр, аннан соң чыгып киттем мен әтиянидән. Әйт алабызмы хәзерге вакытта? Әйдә улым, кызым, сиңа 7 яшь производствога барып эшләдек. 17 яшындагы бала белән кашык белән ашаткан булабыз. Ата-ана биредә тәрбияләргә тиешле кичкенәдән баланы, бала үсәргә тиешле гыйлем алып, укырга, язарга, эшләргә хезмәт белән. Безнең балаларыбыз хезмәтсез үзе. Шул хезмәтсез үскәнгә күрә безнең 1379 никах язылышта 1300 аерыла да. Ата-ана балага күрсәтергә тиешле түгел үзенең ачуланганын, тормышның начар булганнарын. Аңа яхшы белән 2 минут кына уйный ала балалар белән. Коръән ашына баргачыннан, Коръән ашында 6 яшьлек бала килә дә кеше җилкәсеннән алып әйберләрне җыеп йөри. Шунда әйтә инде вәнистә, абыстай үскәченнән алай эшләмәс әле, бала бит әле ул дип. Бала шушылай эшлиме? Ә миңа 4 яшында әнием мин сәкасында уйнаган чагында әйтәм икән, балалар, ашарга ашыкмагыз әле. Башта әти каба ризыкны, аннары әни каба, аннары улылар, аннары гына кешеләр дип. Әни мине чыгалы кызым, әйдә безнең дәвәнең җанына барып кайтыйк әле дип. 2 ташка 2 табак кыймак пешерде дә киттек дәвәни җанына. Тәмлелеге кыймакның. Дәвәни ашады да бетерде, миңа да бирмәде. Кайткач яңадан кирип уйный микән сәкасында уйныйбыз инде. Мин анда апалар каядыр. Шуннан соң өйрәтәм икән, балалар, ашыкмагыз әле ашарга. Башта дәвәти каба ризыкны, аннары дәвәни, аннары әти, аннары әни, аннары гына балалар. Ә без нишлибез? Иртәнге таңнан торгачыннан баланы мәктәпкә барганча ашатабыз баланы. Иң беренче балалар эшләргә тиешле. Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйтергә дә, балам ашарга рөхсәт дип әйтергә кирәк. Сөйдә булса шундый тәмле сөйлисез, һәм чыннан да туктатасы да килми, әмма реклама карап узырга кирәк. Аннары дәвам иттербез. Күпләр өчен бу бик файдалы бит. Бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа гасыр каналында таяну нуктасы тапшыру, біз дәвам итәбез. Милли тәрбия, өйдәге булган, нигездәге булган тәрбия хакында сөйләшә башладык. Сәйдә абыстай шул кадәр файдалы, кирәкле киңәшләрне сөйли. Чөнки күп кешенең бит Сәйдә абыстай шундый әбиләре, дәвәниләре юк. Һәм шуңа күрә күбрәк ишеттерәсе килә. Бу тапшырубызның файдалы эшлесе килә. Сәйдә ханым, кайсыдыр фикер белән сез килешмәдегез? Әйе, менә Сәйдә ханым шул хәтле файдалы, акыллы сүзләр сөйли. Ләкин менә бу инде нәкъ менә шушы буыннар арасындагы конфликт бу. Чөнки менә мин үзем мәктәптә эшләгән кеше буларак, мин балаларны карыйм. 10 ел элек эшләгән укыткан балаларым бер төрле. Хәзерге балалар икенче төрле. Менә бүгенге көн баласы ул чынлап та икенче төрле. Алар менә бу аларга кадәр булган буын кебек кулланучылар түгел. Алар алга омтылучан балалар. Алар аерылып торалар чынлап та. Алар аңлыйлар. Бүгенге көндә әгәр алар менә шулай утырып кешедән генә сорап торсалар, аларга килмәячәк. Өстән теге бутка төшми аларга. Алар бу әйберне аңлыйлар. Һәм бу әйберне минем балаларым да аңлыйлар. Һәм шуңа күрә инде гаиләдә консерватив карашлы да булырга кирәк кайбер очракта. Кайбер очракта син алдынгы карашлы да булырга тиеш. Менә бу чыннан бик мөһим. Кайсы консерватив карашлар, кайсы әйберләр үзгәрешсез булырга тиеш, Миләүшә апа? Менә bunlar арасындагы капма-каршылык дип сөйләгән вакытта бу мәсьәләдә тирәндә ята. Нәрсәдән килеп чыга ул капма-каршылык? Milli гореф гадәтләрне белмәгәннән, әдәпне белмәгәннән, әхлакны белмәгәннән, бала үзенең нинди урында торганын белмәгәннән, әти-әнисенең
урынын белмей, бала үзенең урынын белмей. Менә бу вакытта инде аннан соң бала вакыт белән дә санашырга өйрәнмей. Менә вакыт белән безнең әни әйтә иде, минем әнием укытучы иде. Балалар, иртә торганда уйлагыз, сез җәмгыятькә, дәүләткә, хөкүмәткә, үзегезгә, гаиләгә нинди файда китерәсегез килә. 1 минут вакытыгыз бушка үтсә, шундый шикәр чыкмый, моның кадәр ипи пешми, шуның кадәр самолет күккә күтәрелми. Кич белән йокларга ятканда уйлагыз, вакытыгыз бушка үтмәдеме? Сез нинди яңалык белдегез? Менә ул инде үзе үк тәрбиядер дип уйлыйм мин. Менә минем әти әз белә, мин күп беләм дип олы кешеләрнең тормыш тәҗрибәләре бар. Бала шуны аңлап үсәргә тиеш. Әти-әнисенең тормыш тәҗрибәсе бар. Авырлык булганда гаиләгә кайтып тыйл диләр инде менә. Ничек аны татарча матур итеп әйтергә. Гаиләдә ул үзенә тынычлык таба торган икәнен белсә, ул бала алгам тора торган була. Ул бала гаиләмә начарлык килмәсен, әти-әнинең йөзенә кызыллык килмәсен әле дип тырыша торган була. Ул укырга да тырыша, эшләргә дә тырыша, тәрбияле булырга тырыша. Минем әти-әнимнең йөзенә кызыллык килмәсен. Кечкенә вакытта әниең бит картая сүзен тыңламасаң дисәң, бала чынлап та зуррак үскәч, әтиеңнең, әниеңнең йөзенә кызык китермә. Аннан соң туганнарны белү, нәселне белү. Нәсел алдында менә Туфан Абдулловичның мин 10 томлыгын укыйм әле, яңадан бер кат укыйм. Анда язылган: нәсел белән горурлану, үзеңнең милләтең белән горурлану, үзеңнең республикаң белән горурлану кирәк безнең балаларга. Әгәр дә әти-әни әйтәләр икән, заман белән бала үзгәрә дип, менә заман әниләре балаларын менә шулай тәрбияләргә тиешләр. Горур итеп тәрбияләр. Горурлык ул менә бөтен тарихыңны белгәннән килә. Милләтеңә, менә исем кушканда балалардан сорыйсың инде. Улыгызның, онугызга нинди исем куш? Миңа хоть Петр I дип кушсыннар диләр. Әйбит. Ничек инде син әби кеше, әти син бабай кеше, син балаларыңа юл бирергә тиеш. Менә бундый матур исем була. Менә булай дип, яшьлек бит ул. Бер шундый бер фикер бар. Кешегә акылның иң кирәк вакытында, иң жүләр вакыты яшьлеге бирелгән диләр. Менә шушы вакытта алалар кирәк. Менә килешәм моның белән. 10 яшендә безне әти, 3 кыз инде без, абыйлар сугыштан кайтмадылар. Булай дип әйтә: балалар, мулла абыстайның вазифасы бәлеш ашау гына түгел. Туган илгә, туган туфракка, ана теленә, горыф-гадәткә, фәнгә, дингә эшләү диде. Менә бу мулла абыстай семьясында. Әгәр дә алар бөтенесе бер йомгак, шушы йомгактан берсен генә суырып алсак та тормыш бармый диде. Менә шушы өлкәләрнең бөтенесендә дә сез эшләргә тиеш диде. Менә мин, субханалла, 84 белә барам, 2 штага җыкы белә барам, хөкүмәттән 1 сум алмыйм, Мәфтияттан 1 сум алмыйм, 35 ел шушы әдәп, тәртип, әхлак, хөрмәт буенча барам. Ни өчен дигәндә, мәчетләрдә дин буенча баралар. Әдәп, тәртип, әхлак. Иң кыйммәтлесе менә ана булган кеше атаның дәрәҗәсен күтәрә белергә кирәк. Гаиләдә шул ук вакытта ата да ананың дәрәҗәсен күтәрә белергә кирәк. Гади гына нәрсә? Ашап эчеп бетергәченнән ананың җилкәсеннән кочаклап ала да әти әйтергә була: балалар, без нинди бәхетле. Мин иртәдән кичкә кадәр эшлим. Әниегез эштән кайта, җыя, юа, җыештыра, дәресләрегезне карый, мәктәбенә дә карый. Әйдәгез әле рәхмәт әйтик әниегезгә дип әйтсә, була бит. Хатын кызда шундый дөрес сүзләр, менә яшьләргә рәхмәт. Менә кызганычка каршы, менә без бүгенге көндә шундый шартларда калдык. Менә минем 11 яшьлек улым былтыргы хәлләрдән соң, яңа елдан соң сорады ул аны. Безнең Татарстан республикасы бар, ләкин ни өчен мәктәпләрдә татар теле дигән әйбер юк хәзер диде. Менә мондый балаларга ничек дип җавап бирергә? Мин телсез калдым ул вакытта, җавапны таба алмадым. Шуңа күрә дә безнең җәмгыятебез, әгәр дә без балалардан нинди дә булса бурыч сорыйбыз икән, җәмгыятебез һәм безнең дәүләтебез бу бурычларны акларлык булсын иде. Менә шул вакытта балага без әйтә алабыз: менә син бурычның дәүләткә, республикага бурычың бар дип. Кызганыч, менә минем үзем әйтәсем килә, балага biz тәрбияне бирәбез, патриотик тәрбияне дә бирәбез, ватанпәрвәрлекне дә бирергә тырышабыз. Ләкин бу очракта аның өметләре акланмаса, ул вакытта бала нәрсә эшләргә тиеш? Менә минем шундый соравым бар.
Без бит инде патриотик дигәннән, без бит булай гына түгел священная война җырын өйрәттек. Ни өчен? Без аны менә пиар дип уйламадык. Бер дә без аны әйдәм Арслан бабайыбызны искә төшереп, аның хөрмәтенә әйдәле бу җырны өйрәник дип. Шуңа күрә менә без патриотик ягыннан гел искә төшерәбез, гел аны менә сәнгать аша да тәрбия булырга тиеш. Мәгънәсе дөрес спектакльләр күрсәтергә кирәк, дөрес музыка тыңлатырга кирәк. Хәзер бит нинди генә музыка тыңламыйлар. Кемдер әйтә, ни өчен сез священная война җырын өйрәттегез? Нәрсә цвет настроения сине өйрәттикме Филипп Киркоровның? Әлбәттә, священная война әйбәтрәк була. Шуңа бер фикер үстисем килә. Менә балаларны Фойтыгыз бүлдердем. Безнең телевизорларда бер дә тәрбия юк бит. Радиоларда да юк. Әле бит интернет бар, Җыр бию. Аның белән баланы тәрбияләп булмый. Шул 3 яшендәге балага бер генә мисал хәзер. Мин 9-нчы бала. Әни калганнарыннан Коръән хафиз таләп итте. Миннән ятларга түгел, миннән вагыз таләп итте. Менә шушындый зур китап булыр иде, Пәйгамбәрләр тарихы. Шуннан 2 битне укып 6 яшендә мин шул гарәпчәдән укып әнигә укытып издавайт итмәсәм, табын янына ашарга килергә хакым юк иде. Менә ничек ул тәрбияләгән ата-ана. Мин сезне бу өлкәдә мәсәлән чынлап та мин сезнең белән килешәм бу очракта. Менә ул ислам дине юнәлешендә тәрбияләү гаиләдә миңа калса татар гаиләсендә ул кирәк. Һәм бу өлкәдә без әлбәттә инде читтә калдырмыйбыз. Һәм балаларга без дә мәсәлән мин дә шундый шартлар куям. Әгәр син ятлыйсың икән мәсәлән ниндә булса сүрәне син мәсәлән бу әйберне аласың. Безнең инде ул хәзер эшләмәсәң бу булмый дип түгел, эшләсәң без моны бирәбез дип әйтәбез. Мотивация ясыйбыз бәлки, әйме? Бәлки бер яктан караганда бу дөрес тә түгелдер. Сәйдә ханым әйткәнчә, безгә бәлки шарт куярга кирәктер. Әгәр кайбер очракта шундый шартны да куябыз. Әгәр бу эшне эшләмәсәң, син моны алмыйсың. Бу эшне эшләсәң, син моны аласың. Шуңа күрә консерватив та булсын. Һәм ул булсын заманчаларны тәрбияли хезмәт, бары тик хезмәт. Ир бала идән җуа алмыймы? Ир бала бәрәңгәр чия алмыймы? Кибеткә ипиенә бара алмыймы? Хезмәтсез барып керә никахка. Бер ни өчен менә хәзер 1300 загыслар аерылган, загысларда утырам. Кайчан аерылалар? Бер атнадан аерылалар, 1 елдан аерылалар. Булай икән, бер атнада. Әни әйтте бит инде хәзер кайнанаң белә торды. Хәзер бер атнада басмада 2 тәкә кем-кемне җиңә. Икесе дә җыгылып төшә. Бер атнадан инде конфликт булгач, менә тавышсыз гына телне бит иң беренче эшләргә кирәк тормышта. Телеңне тыебрак яшәргә гадәтләнергә кирәк бит. Алар белмиләр. Минем истисем килгән менә балалар хәзер теге жестокий, жесткий дип әйткәннән инде. Ул балаларга гына кагылмый инде. Менә Сәйдә ханымның фикерләре белән килешәм мин. Әмма сезнең замандагы заман белән бүгенге заман алар килешмиләр. Мисалга, хәтта менә безнең үскән чорда да без дефицит чорда үстек, әйме? Аларда да бер стенка, бездә бер стенка. Аларда да 46-нчы размер пәлтә, бездә 46-нчы размер пәлтә. Хәзер балалар үсәр шундый мөхиттә, кемнәрнең әти-әнисе бик әйбәт яши. Кемнәдер бик авыр яшиләр. Менә шушы бер яслыкта торган балалар, алар бер-берсенә менә көнләшү, конфликтка керә башлыйлар алар. Менә шунда балаларның бер мәрхәмәтлелеген үстергә кирәк. Мәрхәмәтлелеген үстергә кирәк. Һәм балаларның берсе дә жестокий түгел. Мәрхәмәтлелек дигәннән Эльмир ханым, сезнең дә ярдәм итүчеләрегез күп дисез бит сез. Әйе, шушы тапшырудан файдаланып, инде мин үземне рәхмәтемне җиткерәсем киләдер, мөмкин булса. Дамилк компаниясы директоры Рахмиева Гүзел Рифкатовнага мин аңа бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә, чөнки минем 3нче балам инвалид. Ул һәр вакытта да нинди генә авырлыклар килеп чыкса да, балага кыйбатлы авыр дарулар кирәк була кайсы вакытта. Менә аңа һәр кыйбатлы реабилитационный принадлежностьлар кирәк. Һәр вакытта да үзенең көченнән килгәнчә булыша, Корбан гаетенә дә, аннары соң инде яңа елларга да шулай ук әйтәсем килә рәхмәтемне ГБУ группа лета директоры Раил Шамилевичка. Нинди генә авырлыгым булса да, нинди генә менә шундый, мин үземне яхшы кешеләр, мәрхәмәтле кешеләр күп һәм изгелектә бергә булырга кирәк. Безнең исемнән дә без әлбәттә бу кешеләрне халык белергә тиеш. Рәхмәтемне белдерәсем килә. Рәхмәт карыйбыз. Борынгы заман, хәзерге заманны, элекке заманда әни үстер ана булган кеше әйткән,
бала берәр нәрсә эшләсә, әтиеңә әйтәм дип, хәзерге вакытта ана нәрсә ди, берәр нәрсә эшләсә, шулай инде аларның нәселе шундый, аларның шулай әниләре китә шулай. Балага атаны бер вакытта да яманлар. Сәйдә Бустай, хәтта менә сезнең сөйләгән сүзләрне тыңлап, чыннан да гына гаиләгә барып кирсәм дә шушы. Бу бит гади хакыйкать. Сезгә чыннан да бу китаплар чыгарырга кирәк. Чыннан да интернетта яздырга кирәк, күбрәк кешегә тыңлатырга кирәк. Миләүшә ханым, дөрес тәрбия бирүдә, ныклы тәрбия бирүдә нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Ныклы тәрбия бирүдә бер-береңә мәрхәмәт, ир белән хатынның матур мәхәббәте, туганнар арасындагы дустанә мөнәсәбәтләр, матур гаилә таяну ноктасы булып тора, шул тәрбия, шул таяну ноктасы. Матур татар гаиләсе. Гырыф-гадәтләрне саклаган, туган телне белгән, олыны-олы, кичене-киче итеп яшәгән. Матур гаиләләрдә генә бәхетле балалар үсә. Чыннан да нәкъ шушы сүзләр белән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз да. Исән имин булыгыз, сау булыгыз.